Элеккеге вакытларда күрәзәче янына бару, күрәзәче янына керү бик авыр булган. Ләкин бүгенге көндә күрәзәчеләр белән элемтәгә керү бик җиңел. Бер тапкыр кнопкага басу белән телефон, WhatsApp, телевизор, интернет аркылы алардан хәбәрләр килә башлый. Шулай кешеләр гороскоплы гәҗитләр, журналлар сатып алалар. Әйтә, син гороскоп буенча балык, ди. Шуннан соң укый башлый. Бу атнада шатлыклы хәбәр ишетәчәксең. Сине сәфәр көтә. Шулай ук нидер югалтачаксың, һәм башкасы, һәм башкасы. Гороскоп турында язылган гәҗит биетенә карау күрәзәче янына килү булып санала. Уч төбе, яинде чинаяклар буенча багу, юрау, шулай ук күрәзәче янына бару хөкемен ала. Әгәр берәрсе бары тик күрәзәче янына килә икән, аның 40 көн намазы кабул булмаячак. Ә инде күрәзәче янына килеп, аның әйткән сүзләренә ышана икән, Пәйгамбәребезгә ингән барлык шаригатькә күфрлек кылган булып санала. Пәйгамбәребезгә ингән барлык шаригатькә күфрлек кылган булып санала. Мисал, телефонда сиңа хәбәр килә, анда язылган: әгәр безгә исемеңне, хатыныңның исемен, яинде сөйгән кешеңнең исемен җибәрсәң, без сиңа сезнең арада ни буласын әйтәбез. Ягъни бәхетле буласыңмы, әллә бәхетсезме, сезнең арада сөйү булачакмы, әллә юкмы, һәм башкасы, һәм башкасы. Әгәр шунда бары тик исемеңне генә язып җибәрсәң, 40 көн намазың кабул булмаячак. Ә инде шуннан җавап килеп, шуңа ышансаң, димәк син Пәйгамбәребезгә, Аллаһның аңа салаваты һәм сәламе булсын, иңдерелгән бар нәрсәгә дә күфрлек кылдың. Пәйгамбәребезгә иңдерелгән бар нәрсәгә дә күфрлек кылдың. Кызганычка каршы бүгенге көндә шушындый хәлләр киң таралды. Төрле рәвештә, хәтта кешеләр бу нәрсәләрнең күрәзәчелек икәнен аңламыйлар да. Кызганычка каршы кайбер дини уку йортларында укучылар да бу бәләгә эләгәләр. Шулай ук гороскопларга килгәндә, кайбер кешеләр: мин бу гороскопларга ышанмыйм, бары тик кызык өчен генә укыйм ди. Аллаһ бар кимчелекләрдән дә пак. Син зур күферлеккә, ширеккә алып бара торган нәрсәне кызык өчен генә укыйсыңмы? Ярар, син бүген гороскопларны, уч төбе белән багуны һәм башкаларны укыйсың. Әйе, син хәзер аңа ышанмыйсың. Ләкин берничә көннән соң син ниндидер вакыйга югыласың ди. Менә шунда субханаллах. Теге мин укыган гәҗиттә теге күрәзәче дөрес язган булган икән дип әйтәсең. Башта ышанмаган идең. Менә хәзер берничә көннән соң ышандың. Нидер ишетеп, нәрсәдер укып, алдан бу нәрсәгә ышанмыйча вакыт узганнан соң ышану, шулай Пәйгамбәребезгә иңдерелгән барлык нәрсәгә күфрлек кылу була. Аллаһ субханаху ва тәгалә әйтә: әйт, Аллаһтан кала күктә яшәүчеләр дә, җирдә яшәүчеләр дә берсе дә яшерен нәрсәне белмиләр.